Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Хәерле кич, исәнмесез, мөхтәрәм тамашачылар, хөрмәтле кунаклар. Билгеле инде минем монда чыгуым бүген юкка түгел. Бүген бездә кичкенә генә бәйрәм. Татарстанның һәм Россиянең халык артисты, СССРның дәүләт премиясе лауреаты, Татарстан Республикасының Габдулла Тукай, Марсель Сәлимҗанов исемендәге дәүләт бүләкләре иясе, Алтын битлек Россия милли театраль премиясе лауреаты Ринат Арифҗан улы Таҗетдиновка 80 яшь! Юбилярыбыз Ринат Таҗетдинов! Bu alkışlar sizler inanmayın. Rinadoviy hayırlı kişiler, rahim ediniz, sizden urnunuz bugün türde. Rinadoviy her юбилей ул эшләгән эшләргә bir нәтиҗә ясау. Яңа көч белән эшкә алыныр алдыннан тамашачылар һәм хезмәттәшләр алдында bir сынау тоту. Шуңа без бүген сезгә бәләкәй генә ачыктан-ачык сөйләшү тәкъдим итәбез. Сез шушы сөйләшүгә әзерме? Әзер. Бик яхшы. Алайса, беренче сорау. Ринат абый, кәефегез әйбәтме? Әйбәт, Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер. Сез кайсы якларда, нинди гаиләдә тудыгыз? Мен Шүпрәле районы элекеге Будённый районы, Шүпрәле районы Кешешенлы авылында крестьян семьясында туган. Минем әтием гомер буе механизатор булды. Шуңа күрә мен бик сагынам авылымны. Бик зур рәхмәт, Ринат абый. Балачакта кушаматыгыз бар идеме? Безнең авылда кушаматлар бик күп. Һәрбер гаиләнең үзенең кушаматы бар әйбәт. Бездә нишләптер, безне тиге Таҗетдиновлар булгач, гомер буе таҗуклар дип йөрттеләр. Анда бу Будённый районына килсәң, таҗуклар кая яшиләр дисәң, әнә Кешешен авылына дигәндә торалар. Минем әти гел гомер буе механик булып эшләде ул. Шуңа күрә безне беләләр. Таҗуклар. Беренче мәхәббәт. Беренче мәхәббәтем минем әллә ни күп булмады иде. Чөнки Adam yanında bütünüzünde aydı bütünü bulmayın. Ama ben Мәскәүдә şuşa Рәйсә исемле bir kızga bek bir gacık buldum da biri alıp kayttım. Hadi şunun bilen 55 yıl indi yaşıyoruz Allah'a. Subhanallah subhanallah. Ни өчен һәм ничек театр юлын сайладыгыз? Артист булу теләгегезне якыннарыгыз ничек кабул итте? Бик әйбәт кабул иттеләр. Мин гомумән минем чорда, мин үткән вакытта İlham Шакиров иде. Аңа гашыйк булмаган яшьләр, кызлар булмагандар. Чөнки бөтенесе гашыйк иделәр аңа. Аның тавышы искиткеч иде. Мин дә җырлыйм дип йөрдем. Авылда җырлап йөргән буладыр идем. Суга барганда да җырлый идем. Хәтта кызлар миннән көләләр иде. Нигә су ташыйсың мәдәм? Безнең кызлар юк, мен ничек инде ташырга туры килә дип йөридем. Шуңа күрә әйтәм бит, ул менә авыл үзенекен итте. Мин шулай итеп менә артистлык yoluna kirip gittim. Elbette ben uylamağım drama artisti bulurum diye. Çünkü birinci yılını bile abi benim Hazreti Babam buldu benim İşat abim. O bana ayda ayda finans ve ekonomik akır bay bulursun tamam top bulur her vakit. Ben ayda ben edebiyatım hiç finanssız bulayım. Yok bulmayayım bilmeydim. Bana jırlarga gerek. Gel jırlar torunda kadar uyladım evet. Şundan sonra indi ben әти мине күреп алган Мәскәүгә укырга китәргә артистлар җыялар дип, студентлар җыялар дип инде Малый театр башындагы
училищега иде. Шундан соң мен әти миңа адресін егін берді, мен Қазанға келдім. Һәм шулай итеп мен менә үземнең бәхтемә каршы Мәскәүгә барып киттем. Һәм шуннан бетереп кайтып, менә хәзер инде ал 56 ел белән дә эшлибез. Бик зур рәхмәт Ринат. Бүгенге көндә театрга килгән яшь артистларны еш кына бу инде Тажетдинов, Шарафиев түгел, элек артистлар талантлырак иде диләр. Элек таңды сүзләр бар идеме? Бар иде, нинди генә бар иде әле. Хәлил әкә Әбҗәлиловлар үлгәч, анда бөтен безнең эшчеләр диләр, кемнәр килер инде безгә театрга дип. Бар килдек бит менә, без булдык хәзер. Бездән соң тагын талантлы кешеләр килә. Шуңа күрә ул татарлар алар бик талантлы халык, аны балалар да талантлы. Һәм бер вакытта да театр ул сүнмәс. Аллага шөкер. Артистлар көннәрендә кумирларыгыз кемгәдер охшарга тырышу бар идеме? Минем иң беренче Мәскәүдән бик күп без театрларда спектакльләр карап, бик зур артистларны күреп кайтканнан соң, Казанга кайткач мен үзебезнең белән декада вакытында 57 елда Мәскәүдә үзебезнең бөек артистларны күрдем. Улар Җәлиловлар, Шамовлар, Халитовлар һәм Фатамилар, һәм алар башкалары да Фатима Баевскалар, Камскалар, менә шуларга мин гашыйк булып, хәтта мин кайтканнан соң менә уйлыйдыр әйтәм, Мәскәүнең иң зур артистларына караганда да безнең менә бу Хәлил әкәләребез диләрбез, талантлырак дип уйлыйдыр һәм шулай да. Чөнки безнең халкыбыз ул театр ярата торган, театр халкы. Шуңа күрә ул безнең тамашачыларыбыз да менә бик йөриләр. Аллага шөкер, халкыбыз тулып йөри. Рәхмәт сезгә. Татар халкы талантлы. Аллага шөкер. Марсель Сәлимҗанов. Ул сезнең өчен кем? Аның белән эшләп китү җиңел булдымы? Уртак телне тиз таптыгызмы? Бик тиз таптык Марсель белән уртак телне. Чөнки мин аның артисты булып киттем хәтта. Чөнки минем бөтен уйнаган зур рольләрем Марсель Хакимович җитәкчелегендә булды. Һәм мин аңа үкенмим, мин бик сөенәм, шатланам. Әлбәттә, хәзер белән безнең яшь режиссерыбыз, мин инде хәзер өлкән яшьтәге кеше, шуңа күрә Фәрит Бикчәнтәев безне хәзер менә өйрәтә, укыта, йөртә сәхнәдә ибет. Шуңа күрә менә шулай безгә безнең бәхет режиссерлардан да, актерлардан да, партнерлардан да. Ул бик күп тора. Менә партнерың нинди була, ул бик күп тора шулардан. Ринат абый, Марсель Сәлимҗановтан куркайдыгызмы? Юк, мин Марсель Хакимовтан куркмыйдыр. Ул миңа бер кайчанда репетициялар вакытында ничектер замечаниялар дигән үзенең белгән роль буенча ясыйдыр. Булай бер кайчан миңа тавыш күтәргәне булмады. Мен моңа да бик сөенәм. Чөнки шуңа күрә мин беренче мәртәбә аның беренче премиясын алдым. Ул беренче Марсель Хакимович премиясе ул беренче мәртәбә бирелде. Шуңа күрә мин аның артисты Фәрит Бикчәнтәев тә хәтта юк син әлбәттә син Марсель Хакимович артисты дип әйтә торган иде. Хәзер дә шулай диyor. 2002 елда театрның баш режиссеры булып Фәрит Рәфкат улы Бикчәнтәев билгеләнгәч, сезнең өчен ниләр үзгәрде? Минем өчен берәр дә үзгәрмәде. Минем өчен менә Марсельнең югалу әлбәттә минем өчен бик зур югалту булды. Марсель иртәрәк китте, һичшиксез. Ул әле эшләгән булса, әле бер 10 еллар эшләгән булса, ул әйбә шуңа күрә барыбер менә Фәритнең аның күчесе килүе, Фәритнең килүе театрны тагын да күтәрде дип әйтер идем. Хәзер чөнки Марсель шикелле теге мондый теге түгел, Фәрит ул бик тон тигән шундый режиссер. Һәм ул театрга яңа сулыш эрде дип әйтер идем. Ринат абый, сезне режиссер ни әйтсә, шуны эшли диләр. Артист режиссер кылымы? Ничек дип әйтергә? Монда әлбәттә менә беләсең, мин режиссердан башка эшли алмыйм, бик авыр миңа эшләве. Ләкин юнәлеш бирер өчен режиссер кирәк. Һәрбер нәрсәдә менә образ тудырганда, сиңа дөрес итеп ул юнәлеш бирсә, син аны табасың үзеңчә китәсең, үзеңчә уйныйсың, үзеңчә китәсең. Менә режиссерлар белән килешмәгән, талашкан шатларыгыз бар идеме? Бик аз булды. Чөнки кай вакытта бит менә аның әйткәннәре дә баш режиссер булса да, кай вакыт күңелгә менә ятмый. Менә мин, мәсәлән, Карандышевны уйнаган идем, урыс әйберендә Островскийның bir nəsil qızında idi. Менә шунда әйтә бит безнең менә ул Карандышев ул кире иде уйнарлары киносында да шулай ичеп ул кабахат, күнмәшә үзе ярлы, үзени менә шулай иде уйнарлары. Ләкин мин монда бер нәрсәне күрдем. Карандышев ул Ларисаны ярата, чын мәгънәсендә ярата. Менә шул яратканга күрә ул аны үтерә дә, үзе дә үлә. Чөнки шулай уйнарга кирәк дип мин таптым һәм мине аңларлар.
anladılar beni. Şurada edip Marcel Kakimiş de kilişti. Başta bir karşı tırgan edi, ana kilişti. Уйнысы килеп, уйналмый калган үч ролегез, әйтик, Дотар драматургиясында. Biraz min yaşarak vakitte indi. Büyük Halil Eken'le Hoca Nasır'da görüp şunu oynarga bekleyen idim. Benim bu şu kadar dilek var idi oynarga doğru kelmedi. Onun işletesi bu, evet, anasın Rus Rusya dramaturgiyasına indi, Rus dramaturgiyasına. Ben Atal'ın oynarga dilegen idim. O da var bir çıkmadı evet. Marcel ayette koyamız dedi. Lakin korktu bu da koyarga. Shakespeare'de onlar uymadı o işlepler bile. Şundi talantlı, şu kadar zor rejisör evet Shakespeare'ga korktu tutunurga evet. Bana şu şimdi rollerine bırak kalganları bulgan roller artist bir rolle söyler bir artist rolle bileler. Bana şu an göre bilirse bilirler, şunu oynarga da değil diye. Shakespeare'in de şit ile dramaturgiyasında oynarga tilaginiz var idi. Var idi Shakespeare'da yok ne oynarga tilageni bir Richard Trichen'ın o şulay var çıkmadı. Bilmediler. Vakit bilmediler. Иң уңышлы, тирән идеалга якын итеп башкарылган ролегез. Мен аны менә соңрак дип әйтәм инде мен уйнарга туры килде. Бик күп рольләр андай ул теге Гүзәл Мәсәл дигән спектакльдә Чингиз Айтматовның шул вакытта ди Фигерейдерның Изоп ролендә дә Тартюф ролендә ул Малерның. Әлбәттә алар бик шәп рольләр, һәм ләкин менә ничек әйтергә кирәк. Безнең менә ничек уйнау ничек килгән сорауны уйларга. Иң тирән идеалга якын итеп башкарылган ролегез. Мин әйтергә аны беләсезме менә Муса Җәлил ролен дип әйтергә, чөнки беләсезме хәтта Туфан Миннуллинның моңлы бер җыр әсәрендә уйнаган минем ул Муса Җәлил ул bik təşəbbüsdə şanışlı edib, ana tiyən məğnə edib qoydu. Məsələn, Hakimiç, şuna görə mən anamına bik yaratam, hazır da yaratam. Hazır da bir oynar edəməz, daha da hazır əlbəttə doğaydı gitti. Ринат абай, миңа калса, сезнең һәрбер башкарган ролегез ул идеалга лаек. Алай дип әйтмәсем, юк. Идеал башка әйбер. Шуңа görə монда тырышасың инде уйнарга, ничектер белән халык аңласын дип без уйныйбыз халык өчен. Халык белән аңласа сине, халыкка барып җитсә ул biz иң бәхетле кешеләр булабыз. Сезнең белән сәхнәдә пар булып уйнаган актрисалар бер тавыштан Ринат Таҗетдинов кебек мәхәббәт уйный алган артист юк диләр. Менә моның сыры нидә? Сәхнәдән мәхәббәт ышандырырлык булып күренсен өчен ничек уйнарга кирәк аны Ринат абый? Чынлап торып яратырга кирәк, монда бары тик шул гына, башкача булмый. Әгәр дә син аңа карашың начар икән инде, ул бик авырдыр уйнарга. Ләкин миңа алай туры килмәде. Минем партнерларым искиткеч менә Наила Гәрәева булды минем партнерларым. Анарсың Гөлсем Исәнқулова ва башкалар. Алар менә искиткеч актрисалар иде, әйбәт партнерлар иде. Әйбәт партнерың булганда син әйбәт уйныйсың үзеңдә. Рәхмәт. Бүгенге татар театр сәнгатенә нинди бәя бирер идегез? Менә шәхесләр бармы? Бар, ничә булмаса була ул. Менә беләсезме, менә кайчандыр әйтәләр иде менә шушы менә Әбҗәлиловлар иләр, Бектимировлар киткәннән соң белмим инде. Нәрсә булыр икән бу театрдан дип. Театр яши, һәм театр яшәячәк. Аны халык яшәтә. Аны халык яшәтә. Сезне Ринат Таҗетдинов 1 секунд эчендә 100% кешенә уйнап китә ала диләр. Хәзер инде яшерен батырын түгел, картаелды. Сезгә хәзер 80 яшь. Шулай. Ләкин һаманда булай уйлап китеп булар нишләп булмас? Исбат итә аласызмы? Яладам әлбәттә. Партнер кирәк булачак ләкин. Хөрмәтле тамашачылар, Туфан Миннуллин шулай булды шул спектакльнән өзек тәкъдим итәбез.
yine de kürü bana. Yine nasıl? Uyuyan yok öyle görünen. Ülkeştirin şey dostum. Ay. Neyi? Tutar Artık işte dur, dur galiba. Bak buna sinir başına. Bin direk şimdi. Hocam bileyim. Ben gevşektim o ağzını bileyim. Niye nime beylene diye bileyim. Hayır abi, neresi burada? Hırner sesiyle mi? Hırner sesiyle mi? Yani. Ettim şimdi. Bile Musa. Onlar bizim avluda yuvar şişler yok. Bizim avluda. Nasıl demeyin yani. Şey bunlar mesela, kanatlar mesela, saflar mesela. Şey bunlar çok iyi, galeler, arıcılar, hepsiler, hepsiler, hala, kanatlar mesela var. Abi saflar mesela. Mesela şuna göre utanma. Benim babam hak para babalar. Ha,
Kiyov taşlap gitti diye. Kabinetleri de bitti gitti. Yok abi, ben jüri tuğu. Takım silahı taşoli gibi de. Kırkar bir kaç bu kurlukta. Nasıl kırkar bir harışın. Sen mi gideceksin? Haydi. Bana de. Eğer bir konuda. Orada yukarı kısır sinadan baladan. Kurluktan dersin bir zaman bir ses var. Ne? Tamam. Татарстанның халық артисті Илдус Абдрахманов һәм юбилярыбыз. Инадавый, бүген сезне барлык Татарстан һәм башка тугандаш милләт театрлары гомумән бөтен ил котлый дисә дә ялгышмабыз. Сезне тәбрикләү һәммәбез өчен дә шатлык, мәртәбә улы Инадавый. Сүз Татарстан Республикасы Дәүләт Советы рәисе Фәрит Хайрулла улы Мөхәммәтшинга. Bizim doğukundan amalı. Hayırlı iş. Hürmetli tamaşaçılarımız, kadirli üyeler, bugün ilk kılı tantana Respublika'da tiyatro sevişilerde büyük artistimiz, cemaatçilik kişisi Renat Efendi Tajidinov'ga Tuğan günü, юбилей günü
80 ел тулды. Аны мен президент исеменнән, өзебезнең президентыбыз Рустам Нургали улы Миңнеханов, беренче президентыбыз Нетина Шарипович Шаймиев, Дәүләт Советы, хөкүмәт, депутатлар исеменнән, гомуми менән бу залда гына түгел, республикада театр сөючеләр исеменнән олы юбилей белән чын күңелдән котлыйм. Туган көне белән. Нәрсә дип әйтергә бу кеше турында? Бу сәхнә күп юбилейлар күргән сәхнә. Бу сәхнә күп кенә артистларыбызны, шәхесләребезне тәрбияләгән сәхнә. Менә инде үзе әйткәнчә, бәләкәй чагында искә төшереп китте. Әтисе каяндыр Чүпрәле район газетасының бер битен алып кайткан, улым Бушлай Камал театры укырга җибәрә икән Мәскәүгә дип. Һәм Бушлай булгач, ничек булгандыр инде, безнең юбиляр җыенып китә Мәскәүгә. Керә, укый, һәм үзенең туган иленә, туган ягына, Татарстанга кызга кайтып, менә инде ничә еллар шушы сәхнәдә халкыбызга хезмәт итә. Күп кырлы талантлы кеше. Аның рольләре спектакльләрен әйтеп тә китәсем килә. 61 елдан ук бирле монда эшли. Үзе китте. Инде Алла берсә 60 ел хезмәтендә тутырыр бу сәхнәдә сәламәтлек биреп аңарга. Алла берсә. Ләкин үткән, эшләгән, уйган, уйнаган рольләре алар безнең һәрберебездә дә истә. Ил йортыбыз өчен көрәшкән Идегәйне, Нурихан Фаттахның Кулгали, Инда Кулгалине, Туфан Минуллинның моңлы бер җырында Муса Җәлилне ничек итеп уйный һәм халкыбызга күрсәтә. Туфан Минуллинның монда тудык, монда үстек әсәрендә біз аны нефтче, Шыңгыз Айтматовның Гүзәле мәсәлендә Ильяс, Кәрим Чинчуринның Сүнгән йолдызларында Мәхтум, Мансур Гыйләҗевның баскетболистында, Зөлфәт Хакимның күрәзәчесендә уйнаган рольләре да шушындый һәрберсе истә калырлык иттереп уйналган. Саны китсәң бик озак вакыт кирәк булыр иде. Аларның барысы да истә калырлык. Исегезгә генә төшерәс китәсем килә, безнең юбилярга 29 яшендә яшьле бит Тукай премиясе бирелә. Менә нинди талантлы кеше. Инде 2010 елда 29 яшьтә алтын битлек әйтеп киттеләр, Россия күләмендәге театр премиясына лаек булды. Театр сәнгате үсешенә зур өлеш керткән өчен номинациясында. Хөрмәтле Ринат Әлибҗанович, сез иҗат иткән үлемсез образлар милли сәнгатебезне, татар театры мирасына байта. Тамашачыларны мәңге онытмый. Алар бөтенесе дә тормыштан алынган һәм һәрберсенә күңел җылысы салынган сезнең тарафтан. Сез озак еллар Татарстан театры әһелләре берлеген җитәкләп 20 ел булды. Артыграк та 2 ел. Театр эчендәге проблемалар, гомуми тормыштан алынган театрларда проблемалар булгалый. Уларны үзенчәлек белән, үзенең авторитеты белән, абруй белән бик матур иттереп хәл итәдер иде. Минем сезгә иҗатыгыз һәм барлык хезмәтләрегез өчен бөтен тамашачы, республика җитәкчелеге исеменнән зур рәхмәт әйтәсем килә. Исәнлек, саулык, иҗади куәт телим. Тамашачылар алкышына күмелеп, халкыбызны күркәм иҗатыгыз белән куандырып, озак яшәгез. Сезнең иҗатыгыз һәм эшегез дәүләт һәм республика дәрәҗәсендә югары билгеләнде. Күп кенә дәүләт бүләкләре моның мисалы. Бу уңышларга ирешүдә гаиләнең дә роле зур дип әйтеп китәсем килә бу сәхнәдән.
Ғұмыр юлдашығыз Рәйсә апа, һәр вақыт сіздің тірегіңіз, ярдәмчігіз болды. Рәйсә ханым, сізні де бүгінгі бәйрәм белән құтлыйм. Рәхмәт сізге дә бізге. Сізге бик зур рәхмәт үрнәк ғаилә булғанығыз үшін. Күп Татарстанда яшаучы ғаиләләргә үрнәк күрсәтү, мисал булып тордыгыз. Бәхетле тигез, мул тормыш кичерегез. Ғаилә җылысын түйіп, милләтебез горурлыгы булып, ұзақ бергә тигез тормыш яшәгез. Инде әйтеп китәсем килә, менә шушы сәхнәдән аның уйнаган рольләрен без тамашачы буларак тыңлап, күреп, рәхәтләнеп ял итеп, индидер шушы уйнаган рольләренең геройы буларак аңарга ошыйсы да килде, үзебезнең тарихны да шуның аркылы күрдек. Ул күп кырлы артист идем, нигә дигәндә шаян спектакльләрне да, башка спектакльләрнең ролында үз-үзенчәлек белән уйнаган олы шәхесебез. Туган көнегез белән сау-сәламәт иттереп күп кенә еллар яшәргә, шушы сәхнәдән халыкны сөендерергә булсын. Рәхмәт сезгә. Аның 70 еллыгын турында да, юбилейларына да, авылларыннан кайткач та шатламасы еллары булган иде. Без күп кенә искә төшереп, өйдә дә үзебезнең балалар белән, гаилә белән матур иттереп искә алдык. Каралы нинди үрнәк гаилә матур иттереп яшиләр. Әле бүген дә сорасак кул чабып, гармунын алып, уйнап, җырлап та бирер насип булса безгә. Мин хәзер республика бүләген тапшырырга исәплим. Нигә дигәндә, аның орден медальләре күп. Ләкин безнең президентыбыз Рустам Нургали улы Миңнеханов тагын үзенең указын чыгарды, миңа бурычлап ул орденны да тапшырырга рөхсәт итегез. Президенты Рустам Нургали улы Миңнеханов указы белән югары сәхнә осталыгы һәм милли театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры, Дәүләт бюджет учреждениесе, драма артисты Ринат Арифҗан улы Таҗетдиновны дуслык ордены белән бүләкләргә. Сөйләшкәндә бу кешене, бу юбилярны бик хөрмәт итә торган беренче президентыбыз Шаймиев Минтимер Шәрифович бар. Ул үзенең хатында булай итеп язган, һәм мине бик сорады инде. Кочаклап, минем хатны халыкка да җиткер, юбилярга да тапшырырсың диде. Бу вазифаны үтәмичә дә булмый. Хөрмәтле Ринат Арифҗан улы, Сезне 80 яшьлек күркәм юбилеегыз белән чын күңелдән котлыйм. Сез үзегезнең иҗади хезмәт юлын милли сәнгатебезне үстерүгә багышлап, бар гомерен Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сәхнәсендә үткәрүче опат, зыялы һәм сөекле артистыбыз. Театрыбызның 110 еллык тарихының яртысы сезнең катнашта языла икән лабаса дигән. Сәхнә, талант, сабырлык, ихтияр көче, күңел егәре, бер туктаусыз камиллеккә омтылу кебек сыйфатлар теләп итүче катлаулы һәм мактаулы югарлык юл. Сез бу югарлыкны бихәсәп дә, тәмен дә, бәһасен дә, тәмен дә, ямен дә, кадерен дә беләсез. Шуңа күрә сез уйнаган һәм роль безне яхшылыкка илтүче җитди вакыйга да, сокландыргыч зур бәйрәм дә булып тора. Татарстанның театр әһелләре берлеге рәисе буларак, сез күп еллар дәвамында республикада театр сәнгать үстерү юнәлешендә зур эшләр башкардыгыз. Театрлар һәм артистлар
yazmışı turunda ihlas koyurttınız. Sizni ilimizin en yukarı tiyatr bülegi altın bitlikке kuşup halkımızın şeksiz ulu muhabbetin yavlagan bəxetli yazmışlı artist deyip bilemiz hem gacayip icatınız için ihlas, rahmet hislerimizni bildiremiz. Sizge selametlik, iminlik, bereketli durmuş hem yana icadi kazanışlar dilim. İran ihtiram bilen Mintimir Şaymiyev. Bölekler var, ansın ettiler indi, teneffüsten yerimiz değil. Mene şoşunday mizgiller, bugünkü yubileyler, şoşunday büyük kişilerimiz bilen bizge de bir terbiye. Şundan da. Mene şulay ılgat, şoşu sahnede, rahmet söz eytirgede benim şimdi büyük cevaplı iş. Benim orun basarı var ya, yazıcı, şahir, Menolin, Robert. Benim komandirovka gitkenim kütede, mene mında arka buruslular çıkış yasarga yarı reisimiz komandirovkada Moskvada deyip, mena eytirge turkiler ya, şol sözlerini deyip, men özüm de gururlanam, dolkınlanam, mene şoşunday kişigen indidir tatar tilinde sözün tavuk eytirge. Pek zor rahmet sizge, selamet bulup, көп gururlar yaşayan nasip olsa. Süzdürüp, tamaşasını, rahmet. Elifler hoş, bir zor rahmet sizge, jolu tileklerimizge. Hürmetli tamaşaçılar, hazır sahnege çıkacak şahısның mərtəbəli isimlerin sanap turu urunsuz. Rinatoviy sizni teatrımızның yakın dostu, halkımızның süyüklü ulu Salavat Fathiddinov tebrik eder. Rahim ediniz. Yüzüler kışlar, mizgiller kedikine, uzalarda giderler şu yeri birbirine. Eline kırganide, çok şeşekli yanlarına, şu şeşekler bayarada, eylerdiler almana. Şu şeşekli yanlarına, şu şeşekler bayarada, eylendiler balmana. Öldürdüler balmalarını, kuyular saltmış yürüge, tutup ballasınlar kile. İlterek diye eline kırganine, şu şeşekli yanlarına, şu şeşekler bayarada, eylendiler almana. Eline kırganine, şu şeşekli yanlarına, şu şeşekler bayarada, eylendiler olmana. Degeleşken palmalarına, kubelekte far yağar. Deyvinirim işleven bu, başıdarsın baylarına. Eline kırganine, şu şeşekli yanlarına, şu
şekiller tayyarada eğlendiler Allah'a. Erdeğine geri geldik şu şekilli yazlarına. Şu şekiller tayyarada eğlendiler Allah'a. Şu şekiller tayyarada eğlendiler Allah'a. Eğlendiler Allah'a. Ey ömrüm işlevim bu. Hürmetlerine davet, hürmetli tamaşaçılar. Min şın köngülden fərd xırış etken süzlerge barsalla kuşuam. Bu kişiden de artık akıllısı edip bulmuyor. Şuna göre min kısağına edesin kile. Tabi bizim tiyatrımızın en dereceli, en küp titullu artisti isimler arasında demek ki Allah'a şükür. Min bir güne bir işe düşürdü bir tabi. Nef 10 yıllık uçraştık da tabi yübile. Meni şöyle kullanıp iki yap kullanıp kuşakladı da şu şekilde zarlanıp nişiktir yarsınıp körep men ayta. Mana şöyle salavat. 70 kadar gittik de, 70 kadar gittik de. Bunu ne şöyle bu kuşaklaştık zarlanmay. Ağlardan ne kadar zarlanmadı bir adam. Buna değil, şu şekilde bakıttır şu şekilde şat. Şuna göre tabi indi kadar ilin etkenleri var, ülkelerin ilini uzağış, tamatada kiş bula, bir yılı bir gün sumak deyip, şöyle bula iken küresin. Şuna göre indi biz sizin vaklarını tırmıyoruz, kiresi şıraşımız, bu sahnede sizin 90 yıllık yübileyimler olsun. Allah birisi. O vakitte yine ellerini kart bulayım, 70'te tonbağım var ben o vakitte. Şuna göre İnsan şu günlerge barımızda var, işlerge yazsın. Bu şarkısına baketli uzun ömür hem köngül tanıştırı telik. Rahmet. Sağ olun sizlere bir rahmet. Evet, sahnemiz türüne Tatarstan Respublikası Prezidenti karşısındaki Medeniyetni Üstürüge Yerdem Fondu'ndan Başkarma Direktörü Nuriye Minahmet kızı Haşimov'unu çağırırız. Rahim ediniz. Hürmetli tamaşaçılar, hayırlı iş, hürmetli Rinat abi, Rinat Arifjaniş, bizden gibilerimiz. Şundan da mene sıklanıp, qarab oturabız әлі. Sizning ijatınızını barlap, sizning ijatınızga, sizning özünüzün tutuşunuzga şundan da sıklanıp duymaslık, subhanallah deb etesi kile. Hürmetli Rinat abi, sizni şu matur юбилейіңіз bilen şın көңілден тәбрик etemiz. Hem de şulay ruhsat ettiğiniz Prezident aparatı yetekçisi Safarov Eshat Ahmetoğlu isminden onun ihlas rahmetlerin sizin icatınızga Tatar tiyatrına koyulan hizmetiniz için zor rahmetlerin, izgi tileklerin жеткирилген. Rinat abi, siz şundan da sıklanıp duymaslık şahıs. Sizin icatınız, sizin gaileniz, sizin tiyatrını yaratığınız, ул үзе bir turmuş, үзе bir dünya. Sizge Allah Teala kilesi turmuşunuzda da hayırlı uzun ömür, selametlik, tegizlikte, motorlukta şuşunday örnek gaile bulup, şuşu sahnelerde uzak işlerge yaşarga nasip olsun. Balalarınız, unuklarınız kuanışın görüp, sizin şunday akıllı balalarınız, unuklarınız, biz onlar bilen dersleyimiz, onlar bilen de aralaşamız. Sizin eli sahnedegine qarab tugul, siz Soyuz yetekçisi bulganda da sizin bilen de bizge işlerge turu kildi. Bu özü bir vaqt, sizni biz artist bularaktan tugul, cemaat işliktirisi bularak da yaxşı bilemiz. Rahmet sizge, siz sıklanırlık şahıs, uzun ömür sizge. Yüzünüzden nurdur başan gitmesin. Turmuşunuz her vakit nurlu bulsun. Allah Teala sizni bir başında rahmetinden taşlamasın. Beyramınız bilen sizni. Biz rahmet sizge.
Ринат абый, сіз бит Шүпрәледә туган. Әйе. Мишәр. Мишәр генәме? Инде генәме? Шүпрәлене яратасызмы? Бик ярата. Менә алар да сезне яраталар. Һәм сагнуларына түзә алмыйча, бүген үзләре сезне котларга килгәннәр. Сәхнәдә юбилярыбызның якташлары. Ey kulaklar
Шүбрәле муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе вазифаларын вакытлыча башкаручы Гафаров Марат Ринат улы, Шүбрәле якташлыгы оешмасы рәисе Җамалетдинов Рәдиф Рифкат улы һәм Шынлы җәмгыяте җитәкчесе Гафуров Борис Аппауич. Hürmetli Renat abi, hürmetli tamaşaçılar, bizden de o Şınlı avulunda tuğan kişiler, şın kişiler de yürütürler. Şın yigitler, şu an göre Renat abi, sizin de bu sözlerinin hakikaten ömrü boyu ispatlap yaşaysınız. Hem bugün bizim Şükreli halkı için de bir zor vakıya, bizim için de bir bu zor bayram. Biz bütün halk isminden sizge oynar selamlar alıp geldik. Hamında en izgi tilekler. Koysa sizde bu masamızda koyağına işlemeseniz de sizin de her vakit yaşap, doğup üsken yerlerini yaşav, icad güçlerin birgen şınlı, şüpreli yapıları, onun tüyü, onun üç tüyüşen, onun bulgan yurttaşlarımızdan her vakitte iske olup yaşadığız. Biz sizin bilen bik gururlanabız. Sizin icatınız bilen bizim de sizni gül iske olup hem bütün Şükreli rayonu halkı isminden sizge reis apa bilen uzun ömürler tilep, esenlik, sağlık hem de şulay itirip birge yaşap hem konaqa kütüp kalabız. Yubileyimiz bilen tabii. Hürmetli yaklaşımız Renat abi, hürmetli tamaşaçılar. Bana tamaşaçı gününde yeğraginde utuylantıra dilsek, aktörga sahnede yalkın bulurlarga gerek, yıldız bulurlarga gerek. Etkisinde bana bu sözler bir uzaklılara eğitilgen bir Renat abi sizge paratayım. Siz disiplit interesante bu sahnenin yaptırttınız, yaptırtısı aktörlerin birisi buldunuz. Siz bu sahnenin yine değil bizim Küprali bir yarakta uğraşkanlı. Bir şey kalkıyor, Küprali'nin çınlığını yaptırttınız. Bu yaptırtıkla siz alıp gediniz, bizim halk radyodan, televizyondan iştirgide kilmirgen artist oğuzların Marsi Selvicanov, Şevket Diktimirov var. Ne yapmış? Altıfay Nuri'den var, başka bir artistler bize geldiler. Hala biz onların kürdü, bu sizni kira edip bildiler, onlar bizim halkın kiregine gelip aldılar. Biz gururlanamız, bizim oğlumuz zor, 160 yıl var, 2042 yaşıyor. Biz gururlanamız, sizden bilen Ratabay, iyi yüzümüzün rahmetimizi bildiremiz. Gadi bir avul malayı, gadi bir işer malayı. Şu büyüklükte güterip sizin talantınızı açıklanı için. İyi, sizin içinizde beğenmeyince bu tiyatrın yetekçilerine, bu tiyatr koleksiyonuna rahmet ederiz. Gelecekte de sizge esenlik, sağlık, hayırlı gımarlar bir şey diye. Aşık maçı, gımarın aşık maçı, kabalanıp uzma sabır yiyip, uzgan yıllarının yemişlerin tatlılığından bir nasip ettiği beşer nasip olsun. Hayırlı kez muhterem юбилярыбыз, hürmetli konaklar, tamirlari bilen Şükreli yağından bulgan minglegen Kazanlı isiminden Renat Erkanoviç sizine ihlas көңілден təbrikleybiz, İngilizce tileklerimizden жеткірейбіз. Bugün sahnede sizin turunda, sizin bulduqlığınız turunda indi büyük küp mertebe eğitildi. Bizim halkımız sədətli kişi, bu bar yaktan da sədətli buladı eğdi. Çınlap taş olayı. Renat abinin indi görünükli sahne astası bularak, hem cidekşi bularak, stakşı buluğu turunda bugün büyük küp eğitildi. Min anın tağın bir yağına tuttalasım kile. Renat Arjanoviç hali bu talantlı, okutucu, ustaz böyle. Min bana bizden misalda anlatan, birinciden Renat Arjanoviç bizim Şükreli yurttaşlarının en aktif a'zolarının birisi. Hem bizning birgina o'tirishimizni da qoldirmay, hem endi kengashlari bilan bizga har vaqt yo'l ko'rsatdi, yordam etdi. Ikkinchidan 1996 yildan beri
күршігіне оқу йортында, қазіргі Қазан Жия университетында Мезгіл Яшьләр театры ұйышты. Бүгінгі күнге қәтлі бұл театр ішләп келе. Ринат абай біздің бір генә спектаклімізді қалдырғанын хәтерләмейм. Һәм инде мин киләчәктә дә сезне үзебезнең спектакльләребездә көтәм. Сезнең укучыларыгыз, яшь артистлар сезне сагынып көтә. Ринат Равильевич, сәламәт булыгыз. Иҗат чишмәгез саекмасын. Иң изге теләкләр барысы өчен дә рәхмәт сезгә. Һәм мин символик бүләгебезне тапшырырга телим. Монысы безнең якташларыбызның Якташларга бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Сәхнәгә буранлы февраль юлларыннан курыкмыйча, ерак араны якын итеп килгән кадерле дусларыбыз, туганнарыбызны чакырабыз. Башкортстанның халык, Россиянең атказанган артисты, дәүләт премияләре лауреаты, Мәчит Гафури исемендәге Башкорт дәүләт академия драма театрының сәнгать җитәкчесе Ханов Олег Закир улы һәм Башкортстанның халык артисты Светлана Хакимова. Рәхим итегез. Хәерле кис, хөрмәтле җәмәгать. Хәерле кис, мөхтәрәм Ринат Равильевич. Рөхсәт итегез һәммәгезгә. Бүтән Башкортстан Республикасының театр әһелләре исеменнән, шулай ук безнең Мәчит Гафури исемендәге театр коллективы исеменнән һәммәгезгә ялкынлы сәлам тапшырырга, барыгызга да һаулык, сәламәтлек теләргә һәм әлбәттә тагайһызны ошындай улы, зур, мәртәбәле хукларыгыз байрамыгыз белән котларга. Бабалык, һаулык, Рәйсәп менән, балалар менән, җирсәрләр белән бергә шатланып яшәргә ярдәм күпме Аллаһ Тәгалә биргән. Яшәгез, рәхәтләнеп, кило классыңды яйып яшәгез. Шулай ук мин бөтен күңелдән үземнең коллектив исеменнән дә һәдде олы зур награда белән котларга рөхсәт итегез. Мин уйлыйм, Рөстәм Нургали улы Миниханов, Татарстан Республикасының президенты, үтә зирәкле җитәкче икән. Чөнки сап нөктәһенә генә шундай орден белән, дуслык ордены белән бүләкләнгән. Чөнки Ринат агай ул ысын мәгънәһендә ике республика, ике халык, башкортлар һәм татарлар арасындагы һәм тугандаш ике театр арасындагы дуслык күперен алучыларның бере. Рәхмәт иҗатың өчен. Рәхмәт тырышлыгың өчен, Ринат агай. Әгәр дә миннән һорасалар, җәмәгать, сафлык, намус, дуслыкка тугрылык, мөхәббәт ияһе, талант, ниндәй була ул җир йөзендә дип әйтәләр, мин һич шикләнмәй әйтер идем. Һез башта Ринат агайга карагыз һәм бөтә ошо төшенчәләрдә уның йөзендә күрергез дип. Рәхмәт, Ринат агай. Дуслыгың өчен, иҗатың өчен, гомумән ошо җир йөзендә калган эзең өчен, һинең замандашың булуың белән без хупланабыз. Рәхмәт. Бу вакытта бүләк тапшырырга тиешле бүләгемне тапшырдым. Театр коллективы исемен һәм тагыла бәләкәй генә бүләгебез, ул да була Светлананың йыры. Ринат агай, гомер байрамың котлы булһын. Мин һеҙгә яраткан йырымды бүләк итәм. Альфред Якшымбетов иҗат иткән йыр «Авылым капкаһы». Һеҙ Рәйсә ханым менән Мәскәүдә танышканһығыҙ белеүемсә. Әммә ләкин барыбер тыуған яҡҡа ҡайтып, моғайын да ҡапҡа төптәрендә ултырғанһығыҙҙыр. Моғайын да бергәләп айлы кистәрҙе ҡаршылағанһығыҙҙыр. Шуның өсөн һеҙгә ошо йырымды бүләк итәм. «Авылым ҡапҡаһы». Yürek
истәрімді қайтау Сұраштырды қауыштырды Ялай ауыл қапқағы Шундай телген соқ истәрге Келе тұрып қалағы Сұраштырды қауыштырды Ялай ауыл қапқағы Шундай телген соқ истәрге Келе тұрып қалағы Vəədələrdin şahidin Ey müxabət qapqahı Ağınıların sizdə torun Hingə kilə qaytahı Sıraşdırdı qavuşdırdı Yolay avul qapqahı Şunday dilgən sağ istərgə Kilə durub qalahı Сәуләрдә үлсәнмәю Яшьлек юрағы Алдындар сиздә торһын Һиңә килә ҡайтаһы Осраштырды, ҡауыштырды Ялай ауыл ҡапҡаһы Шундай телгән саф хистәргә Килә торып ҡалаһы Sıraşdırdı, qavuşdırdı Ялай ауыл ҡапҡаһы Шундай телгән саф хистәргә Килә торып ҡалаһы Шундай телгән саф хистәргә Килә торып ҡалаһы Килә торып ҡалаһы Туған қаш достарымызға ұлы рахметімізді жеткіреміз. Бек зор рахмет сізге. Қадірді тамашашылар, Ринат абай, Башқұртстаннан тағын бір құтлау келіп түсті. Уфа Нур Татар дәулет драма театры тәбрик итә. Ихтибар экранға. Хөрмәтле Ринат абай, бүген біз сізге ұлы ихтирам белән иң матур, иң изге теләкләребезне җиткерәбез. Сіз Нур театрының беренче адымнарыннан алып, аның йомарт киңәшчесе, иң якын дусты булдыгыз. Шуның өчен бик зур рәхмәт сезгә. Сіз ярты ғасырдан артык ғүмерегезне сәхнәгә, татар театрына хезмәт итүгә багышладыгыз. Сіз бүген дә сәхнәбезнең, сәнгатебезнең затлы таҗы, нурлы йөзе, легендасы һәм кабатланмас тарихы. Күпме рольләр, күпме образлар, тынгысыз көннәр, төннәр, ачы да, татлы да эзләнүләр. Күпме юллар, зур-зур шәһәрләр, гастрольләр, чит илләр, кечкенә татар авыллары, бар да сезнең гомер юлыгызга бирелгән. Күпме алкышлар, күпме шат йөзләр, уйланлар, чәчәкләр, рәхмәтләр. Сезгә киләчәктә дә яңа рухи табышлар, дәрт, дарман, сәламәтлек һәм олы мәхәббәт телибез. Туган телебез! Артист хезмәте һәр кешегә кадерле, чөнки сәнгать җанны дәвалый диләр. Ринат абый, сезне Татнефть җәмгыяте исеменнән матбугат белән элемтә бүлеге җитәкчесе Илшат Камил улы Мингараев тәбрикли.
хөрмәтле тамашачылар, хәерле кич, безнең яраткан, сөекле Ренат абыебыз. Олы юбилейгіз белән сезне, Ренат абый. Мин сезне Татарстанның Леногорскидан алып, Түбән Камага хәтле, Нурлаттан алып, Баулыга хәтле сузылган 3-1 муниципаль районнарында эшчәнлек алып баручы, ярты миллионнан артык халык яшәүче районнарда эшләүче Татнефть акционерлык җәмгыяте җитәкчеләре һәм хезмәт коллективы исеменнән бүгенге юбилейгыз белән котлыйм. Татнефтьнең җир куеныннан нефть чыгарса да, Түбән Камада Европаның иң җитди кырыс таләпләренә җавап бирүче дизель агулыгы һәм авиакеросин җитештерсә дә, бик күп илләрдә юлларда чабучы шиналар җитештерсә дә, төп байлыгы ул материаль байлык түгел, ул анда эшләүче кешеләр һәм аның ветераннары. Компания үзенең ветераннарына зур хөрмәт белән карый һәм ул хөрмәт бездә Татнефтьтә эшләүчеләргә генә түгел, үзенең гомерен яраткан хезмәтенә багышлаган әдәбият һәм сәнгать әһелләренә дә тарала. Нефтьчеләр халкыбызга хезмәт итүче, халкыбызның рухи яшәешен үстерүче сәнгать, әдәбият, мәдәният әһелләренә зур хөрмәт белән карый. Шуңа күрә мин нефтьчеләрнең сезгә сәламнәрен дә, хөрмәтләрен дә, зур рәхмәтләрен дә алып килдем. Аллаһ Тәгалә сезгә киләчәктә дә Рәис апа белән бергә балаларыгызның, оныкларыгызның уңышларына шатланып, тамашачыларның җылы кабул итүләренә, ихлас алкышларына куанып, үзегез теләгән рольләрне иҗат итеп, әле озак еллар иҗатта, хезмәттә, саулыкта, сәламәтлектә яшәргә насыйп итсен. Онытканчы, бусы компания җитәкчелеге исеменнән сезгә юбилей бүләге. Бер меңгәштән үз исемемнән дә берничә сүз әйтим әле. Мин моннан 30 ел элек студент елларында 5 ел Камал театрында сәхнә эшчесе булып эшләгән идем яшь чагымда. Менә шушы вакыттан бирле мин менә башкорт кардәшләребез әйтте, намуслы, вөҗданлы, кешелекле кешене күрәсең килсә, менә Ренат абый барабыз. Мин моны 30 елдан бирле шуңа инанып, иманым камил булып яшим. Ренат абый, артист сәхнәдә роль уйный диләр. Сез Татарстанның һәм Россиянең халык артисты. Татарстанның һәм СССРның дәүләт бүләкләре иясе. Сез Россиянең алтын битлек бүләгенә ия булган бердән-бер татар артисты. Режиссер Асыл Хәкимович, бердән-бер татар артисты. Ләкин мин сезнең сәхнәдән уйнаган бер генә ролегезне дә хәтерләмим. Уятыма дип әйтә алмыйм, бәхетемә, горурлыгыма, чөнки сез рольләрне уйнамыйсыз, сез образлар тудырасыз. Менә шул вакытлардан, менә әйтегез, кем әйтә ала, Ренат абый Сүнгән йылдызларда Мәхдүмне уйнады дип. Ул вакытта Ренат абыйга 50 яшь иде. 22-23 яшьлек Мәхдүмне, 25 яшьлек Мәхдүмне уйнаган вакытта. Һәм ул җиргә чүгеп, Бөкре Мәхдүмнең биюен хәтерлисезме? Ул уен түгел, ул образга керү. Ренат абый Зәңгәршәлдә ат карагын уйнады. Үзе урлаган атка бисмилла әйтеп менеп атлана торган мөселман кешесен. Ул аны ат кар урлауны да үзенә хезмәт, намуслы хезмәт итеп карый торган кеше итеп кабул итә. Ул вакытта яшь кеше. Ул анда да образ тудырды. Инде Туфан Миңнуллинның моңлы бер җырындагы Муса Җәлил образы турында әйтеп тә торасыз. Аның өчен сезгә аерым рәхмәт әйтәм. Рәхмәт сезгә иҗатыгыз өчен, рәхмәт сезгә булганыгыз өчен, рәхмәт сезгә тамашачыны хөрмәт иткән өчен. Чөнки тамашачына хөрмәте булмаган кеше алай итеп образлар тудыра алмый. Рәхмәт сезгә. Әгәр рөхсәт итсәгез, сезнең белән ярты гасырдан артык бергә кулга кул тотынышып барган, сезне иҗатка дәртләндереп торган Рәис апага менә шу чәчәкләрне сезгә бирергә дип алып килгән чәчәкләрне аңа бирер идем. Рәхмәт. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт сезгә. Шушы чәчкәләрне кабул итеп алыгыз.
Renat abi, 80 yaşta yaratып bulamı? Yaratığını oynab bulamı? İsbat ediniz. Mine biz sizge bir suykumli gina partnyorша әзерләдек. Бабайлар чагы спектакльнән үзек тәкъдим итәбез дуслар. La notte qui non torna più, dal giorno che sei andata via. Siz nima kiyamga chiqarma deyish. Seni bu kadar şayan kişidir bu zamana. Hani şayar mıydım? Annesi şırdılar. Ne bir şey bulmasın değil. İşlemiyorum vaktiyle. Çeviriyor. Bu seni hiç bitmeyince keyfe çıkarlar takdir diyorsa da bu seni işe minut gerekti. Hadi bakalım bir saat vakit gider. Hadi. Şaban gibi. Neyse keyfe çıkarlar şu bir şey geliştirirler. Tıkmayın ya onları adımdan say. Onları ömür boyu bu kıdır yatırır. Neyse başlatırlar. Yürenirler diye. Yüz yıl bu içine poçta taşıyıp. Bunlarla ilerledim ben de bu içine. Lütfen çıkarıyordur o keyfe. İyi yaşıyor. Hadi bakalım. Şuraya lazım. Siz de derseniz, siz keyfe şurada işi bu yoldan gitmez. Şimdi pasportunu gidersin ya. Benim zaten bir ayda arkamda taşımıştım. Benim ahirde şu pasportunu gerisine koydum. Pasportunu. Hayır. Hakkısını da iyi yapayım. Seninle güresin burada. Teşekkür edeyim. Hadi bakalım. Pasportunu. İşte şu bir takdim yasana şeker. Pasportunu. Sinerse keyfe şunu işi geliştirirler. Sinerse yine ok bulmak, yüden mahrum etmek için bu nasıl? Ak bilmek tanrım dersin. Ah, limuzin. Ah limuzin. Hadi bakalım. Benim bir yakın dostlarımın ak bol var. Garip. Anasın. Ok şişe. Uyumuşa. Cimuk parkına varıp şişeler uyumuşa. Güvercinler ışırtmışa. Onlar birer şirbet oynarsa yakın. Gel gitmişler. İleri boyunda birer diyorum taşım var. Şurada yakın. Gel gel. Sinerse beni şu evine beğenirsin. Ha siniden ne işin beğenirsin? Yara. İşinde yenmiş, iğrenmiş, şirkesi yakın. Gel bak. Olay bu. Ege, Kuzey. Ama 8 yaşlıklar bu dünyanın kırganlar. Onlarga yarı. Hem İslam'ımız bu yıl işlerden işlerine yaşasın. Yaşlı. Bize gitme otur bir dur. Senin neyse. Yemsiz, kor. Demek şukulasın. Eğer de biz kader güvercinler içine limuzinlerle bu taraf tüyüp gelsek bizim kartlarımızı direkt şartları da hep bunlar kadar siz bize hep sizi de gitmezsek hem Allah'ımana kalktılar. Sultanla baksın da tüm kartlarımız şimdilemiş. Güzel bir şeyler yapalım. Kuzeyimizde kuzu yaşarlar.
Россиянең атказанган артисты Наиля Гераева һәм юбилярыбыз. Сәхнәдә кадерле кунагыбыз Россиянең халык артисты, Россия Федерациясенең дәүләт бүләге иясе, профессор Максим Горький исемендәге Ырымбур дәүләт өлкә драма театры сәнгать җитәкчесе Рифкат Вакил улы Исрафилов. Мен бүгін бек шатмын, чөнки менің ең жақын досымнан бүгін ижад кешесі. Әр милләтнең зур шәхесләре үзләренең ижадлары белән язучылар, рәссамнар, артистлар үзенең милләтенең данын күтәрә. Ринат, син бүгін бүтін театр, Россия театр дөньясында танылган иң зур артистларның берсе. Шуның белән син бүген татар халкының, татар милләтенең данын күтәрдең. Мин Золотая маска турасында бүген бик күп сүзләр булды. Мен секретарь буларак анда кол күтәрдем. 28 кешедән берәү дә каршы килмәде Ринатның кандидатурасына. Анда утырган бүтән Россиянең иң зур әһелләре утырган кешеләр Ринатның зур артист икәнен исбат иттеләр. Ринат, мен рус театрының җитәкчесе буларак беренче рус сүзләрен әйтмичә булмый. Мона бұл адреста бик матур сүзләр язылган. Поклонник твой Александр Иванович Опыкин. И вот я передаю, и завтра приеду, я ему скажу, что со сцены я сказал, я приветствовал, он говорит, поклон этому великому и татарскому, и русскому артисту. Вот он. Потому что он действительно поклонник. Зинаида Михайловна, прекрасный поклонник твоей судьбы. Вообще, весь зритель оренбургский – это поклонники замечательного татарского академического театра. И мы всегда ждем вас. Приезжайте. Это вы у нас родные. Родные 2 раза. Почему? Потому что в 1905 году родник татарского театра именно возник в Оренбурге. Владыка и король на сцене артист. Вот когда ты выходишь на сцену, сцена заполняется твоей энергетикой. Это великое дело. К великому сожалению, приходится сегодня констатировать факт, что таких артистов великих, как ты, становится все меньше и меньше. Но я думаю, я вчера посмотрел замечательный спектакль молодежи татарского театра и сидел, восхищался. Нет, будут они. Они растут. И дай Бог, татарский академический театр всегда был на высоте. Руководимый и Марсель Хакимовичем, руководимый сейчас Фаридом Бекчантаевым. Потому что действительно, о чем говорили, богат татарский народ, талантливым людям. Я думаю, что это будет вечно самый замечательный театр в мире. Вот тут подарки. Они большие, поэтому я нас не смог принести. У Однобаева есть стихотворение, я знаю, но занимать времени не буду. Это значит,
гармоннарның тартыр хутлары бар, йөрәкләрнең яныр утлары бар, күрекләрен үзеп тартысын, 80 яшын нишләп карт булсын. Бик рәхмәт сезгә. Бик рәхмәт. Залга рәхмәт итегез. Ырымбурдан тагын бер котлау бар, дуслар. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Ырымбур Татар дәүләт драма театры тәбрикли. Игътибар экранга. Безнең Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге Ырымбур Татар театры нәкъ 28 ел элек янәдән булды. Бу вакыйга Ырымбурлылар өчен бик әһәмиятле булды. Бүгенгедәй безнең хәтердә ямстә театрыбызның рәсми ачылу тантанасында бик хөрмәтле кунаклар булды. Аларның берсе Ринат Арифҗан улы Тәҗетдинов. Ринат әфәнде Ирак юлына якын итеп килеп, безнең өчен дулкынлы булган изгелләрдә янәшәбездә булды. Мирхәйдәр Фәйзи исемендәге театр тарихының беренче битен ачканда Россиянең һәм Татарстанның халык артисты, дәүләт премиялары лауреаты Ринат Арифҗан улы Тәҗетдинов катнашуы бу вакыйганың татарлар өчен ни дәрәҗәдә әһәмиятле икәнен раслады. Шуңа күрә Ринат әфәнде безнең өчен аеруча ятып. Хөрмәтле Ринат абый, чын күңелдән күргән бәйрәмегез белән тәбриклибез. Акчама сәламәтлек, зиһен сафлыгы, мул, татлы иҗат җимешләре сезгә. İlham şişmeniz sayılmasın. İjat канатларыгыз талмасын. Niyet baksamlarınız əməlgə aşsın. Tağın күп еллар дәрәҗәле театр сәнгатенә тугры хезмәт итеп яшәүегезне теләп калабыз. Ринат абый, сез күп кырлы шәхес. Без сезнең тагын бер сәләтегезне беләбез бит әле. Менә шушы гармонны алып, шушы гармон моңнарын уйнап, безгә дә уйнап ирештерегез әле. Зинһар өчен. Сорыйбыз. Güçlü alkışlar. Güzel efendim efendim.
лауреаты Болат Исмәлов. Жыр конкурслары лауреаттары Эльза Заяри һәм Артур Исламов. Рахмат бик зур. Анда сезне чын күңелдән шушы матур юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Сезгә киләчәктә дә Алла үрсә безне һәм яраткан тамашачыларыгызны киләчәктә дә бик тә куандырып, күп еллар иҗат итәргә ясый. Сезгә бик зур. Бик зур рәхмәт сезгә. Хөрмәтле Ринат абый, менә сезнең юбилейга әзерләнә башлагач, без бер юлы шатлыкка һәм шул ук вакытта зур кыенлыкка дучар булдык. Менә сезне күркәм бәйрәмегез белән котларга теләүчеләр бик күп. Һәм инде һәрберсе менә сәхнәгә чыгып тәбрикли башласа, безнең бүгенге бәйрәмебез бер атнага сузылыр иде. Шулай да без бу мәсьәләдә чишү юлын таптык. Сезне барысы да котлаячаклар, ләкин кыска һәм бик уңайлы формада. Игътибар экранга. Ринат Таҗетдинов кайда туган? Вакыт китте.
Mümkünmü? O benim yoktaş. Damlakla nefetçe. İlfat olursun. Bari tek elbetlilerine tıvırala. Yok indi kızlar, yok indi. Artistler yaraktanışta. Юбилярыбызны Әлмә Татар дәүләт драма театры тәбрик итә. Зор исемli teknik şahsiyet türevi. O Kazan Artı Arşa. İkinci versiyonu. Tiyatromuzda 3 dilek diyelim. Şular arasından koyuyorsun. Eserlerine bizim tiyatroda ilk kez Ernigan'ın eserli bulurga deyir. Evleri boş ederim. O seni kadar tugan. O birden Tatar'ın talantlı olan hanım artisti. Ne istedik boşuşasız size? Altın dikletli artist zebrevine o Çupreli'den. Çupreli'lerine kabarıp epeymişe Hammoğlu Tatar dilletçi mişerler doğan. Evet yanlarına Әлмәт Татар дәүләт драма театры котлады. От имени Казанского академического русского большого драматического театра имени Качалова разрешите пригласить на сцену народную артистку России и Татарстана, лауреата Государственной премии Республики Татарстан имени Габдуллы Тукая Светлану Геннадьевну Романову. Только так, потому что я не знаю, на какое летие я пришла, то, что вы тут вытворяли, танцевали, соблазняли кого-то. Так что, дорогой, уважаемый Ренат, в 1961 году покорять космос полетел Юрий Гагарин. Вы в 1961 году стали покорять свой космос, который называется театр, свою планету. Столько за эти годы сыграно, нет, слово неправильное, прожито, столько жизней, столько судеб, столько историй, и в них ваша страсть, ваша любовь, ваше вдохновение, ваше чувство, ваша боль, ваши ошибки, ваши сомнения, ваши радости, ваши победы. Дорогой Ренат, одной из самых знаковых ролей, замечательных ролей. Я сегодня слышала, как люди зааплодировали, когда назвали Мусу Джалиля. Я знаю, что это ваша любимая роль, родная, близкая. И в этот день мне хочется подарить вам несколько строк этого замечательного человека, поэта, героя. Года, придя ко мне, всегда меня руками гладили своими. Вы с мягким снегом шли ко мне года, чтоб стали волосы мои седыми. Чертили вы морщинами свой след, их сеть мой лоб избороздила вскоре, чтоб я числом тех знаков и примет считал минувшей молодости зори. Я не в обиде. Молодости пыл я отдал дням, что в битвах закалялись, я созидал. И труд мне сладок был, и замыслы мои осуществлялись. Вы знаете, по одной из версий я узнала, что местечко, в котором вы родились, можно перевести как правильный, правдивый, настоящий. Вот я думаю, это ваша суть. Вы правильный, правдивый, настоящий. От имени Качаловского театра все наши горячие поздравления, пожелания, любовь, уважение, поклонение, преклонение. Большое спасибо за чудесные поздравления.
Огромное спасибо. Удачи вам. Юбилярыбызны Сабир Өмөтбаев исемендәге Минзәлә Татар дәүләт драма театры тәбрикле. Игътибар экранга. Татар театрының күрке булган зур зиялы тош сез Ринат абый. Biz sizni bek yaratamiz Rinat abay. Sağlık, selametlik dileymiz. Jon tanışlar olsun sizge. Tamam bek köp yıllar bizim tamaşaşımızны o'zingizning motor ijodingiz bilan qondirib turg'aysiz. Uzun umr, bereketli umr sizga. Bayramingiz muborak bo'lsin. Юбилярыбызны котлап, театр адресына шексез күп телеграммалар килде. Шуларның берничәсен сезгә укып китәргә рөхсәт итегез. Дорогой Ринат, я поздравляю тебя с юбилеем. Я прекрасно помню нашу учебу в театральном училище имени Щеркина. Как мы жили в общежитии на Трифоновке. Это было прекрасное время. То, что было 50 лет назад, не может пройти бесследно. Наша дружба, память о наших учителях останутся с нами на всю жизнь. От имени коллектива Малого театра и от тебя лично желаю тебе крепкого здоровья, счастья и творческих успехов. Обнимаю. Художественный руководитель Малого театра Юрий Соломин. Уважаемый Ринат Аревзянович, Союз кинематографистов России и гильдия актеров кино с глубоким уважением поздравляет вас, одного из самых ярких и талантливых актеров России и Татарстана, с 80-летним юбилеем. Вы актер от Бога и остаетесь таким даже много лет спустя после начала своей славной карьеры. Страницы вашего творчества вошли в историю отечественной культуры. С уважением, председатель Союза кинематографистов России Никита Сергеевич Михалков и президент гильдии актеров кино Союза кинематографистов России Сергей Никоненко. Поздравляет Союз театральных деятелей Российской Федерации. Уважаемый, дорогой Ринат, еще вы артист, который составляет национальное достояние Республики Татарстан, и так оно есть. Вы поистине народный артист. Более 20 лет назад вы возглавляли Союз театральных деятелей Республики Татарстан. И за годы вашей деятельности успели сделать очень много для развития отделения и сохранения добрых традиций, которые были заложены еще нашими предшественниками. Дорогой Ринат Аревзянович, спасибо вам за все, что вы сделали для Театрального союза. Спасибо за то, что вы остаетесь самими собой в одной большой, дружной театральной семье. Всего самого-самого доброго вам и вашей семье. Искренне ваш Александр Калягин. Менә шундый җылы сүзләр язылган телеграммалар яуды бүгенге көннәрдә театрыбыз адресына. Как это самый главный телеграмма ты не зачитал, Улам? Гафу итегез, туктагыз, сез кем? Что? Siz нәрсә мине танымыйсыз, что ли? Танымыйм, гафу итегез. Мине танымыйсызмы? Танымыйм. Мин Әсәр Соломонович. Сез ничек һәр вакыт пенсионерларны обочинада калдырасыз. Между прочим, мин Ринат Аревзяновичның яшьтәше, шулай бит Ринат Аревзянович. Без дуслар почти, без бер терапевтта лечиться итәбез. Бер урологта диспансерный учетта торабыз. Шулай бит Нурия Салиховна. Вот так. Так что мин никак не могу, дорогой Ринат Аревзяновичны поздравить итмәскә. Гафу итегез, менә котларыз да, һәм рәхим итегез залга. Булды, рәхмәт. Укып китәргә разрешите. Хөрмәтле Ринат Аревзянович, запятая. Сезне чын күңелдән һәм от души күркәм юбилейгыз белән тәбрик итәбез. Сез һәрбер ялгыз калган пенсионер карчыкның хыялы. Төньяксын качыручы, восклицательный знак. Молодцы, не скрывайте. Буранны төннәрдә, буыннар сызлаганда,
Ринат Тажетдинов'ны када шулай сызлыйдыр деген ой безне тагында сезнең белән якынайта. Күңелләрне тынычландыра. Сез әле бүген дә карт бүре булсагыз да шатыки бүре. Сезгә саулык, сәламәтлек, озын гомер телибез. Сүнмәстәр яшь татар картлары оешмасы. Бізден сізге кішкене генә бүләк. Казанский аптекаға сертификат. Организмыгызга хуш келген даруларны сатып алып үзегезгә бүләк итәрсез. Булды. Рәхмәт, бик матур сүзләр җиткердегез, хатладыгыз. Хәзер инде залга рәхим итегез. Монысы әле башыгына. Это только прелюдия. Фугасы менә хәзер була. Музыкаль тәбрикләүебезнең беренче минутлары. Мин үзем генә түгел, хөрмәтле дөнья йөзендәге иң талантлы биючеләрем, җырчыларым, сәхнәгә рәхим итегез. Жетті жамағат, қыланмағыз, залда соцзащита кішілері yok. Тірілігіз. Тоқтағыз әлі, ғафу етегіз. Сіз бәлки ялғышып келгенсіздір, Жамағат, сен микрофоныңны кісәңе тығып тұр болым. Ягдәлі, Сүнмәстәр экстрим данс театры 1, 2, 3. Rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. What is that about? So join me home. Have some fun when friends start to rock around the clock tonight. We're gonna rock daylight. We're gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes 2, 3, and 4, if the man slows down, we'll yell for more. Rock
Аңабызның саватташлары, данлыклы шепкинчилар. Parodiya başlandı. Oslı şın indi. Bunda kılanı yok. Kılanıp qaraganları da buldur almadılar. 40 yaşka da jetmediler. Buna bayramdarımız min yubiler degen sözünü yaratmayın. Ol urus sözü bolsa aybet bulur idi әле. Putinga da aybet bulur idi. Ol bit bütünlüğü Европаныкы. Юбилер деген söz bayramdar. Ah нинди матур söz. Bayramдарыбызны кутларга чыктык. Ясташыбызны кутларга чыктык. Менә Ахтам тура безнең янда. Ол инде үзенең микрофонын алып чыкты дүрт аяклы. Әлі исән диләрәнә Гөлсем әйтә. Жәмилә килде Мәскәүдә. Ахтамның кәләше. Мин аңа гашык булдым, ләкин Жәмилә миңа карамады, Ахтамга чыкты һәм гомер буе шуның белән яшиләр рәхәттән. Аннан соң әле кем бар безнең монда? Dunay Tanya gashık edim min Tatyanaga gashık edim. Ol Dunayga qaradı. Min qırı qaldım hem alar ömür boyu birge yaşaylar Allah'a şükür. Şerefi qaradı. 35 ga hatlı жүрді. Ruşaniyani min күз түшіп жүреді. Ruşaniya bilan uylanışlar Haman alar yaşaylar birge. Mine artistler alar Barsadayımı hatun alıştıralar degen söz жаңа жалған. Alar birisi de hatun ayırgan kişiler tügül. Hem şu vakitte bayramdarımız Taji da onun hatununa da min qaşık idim yaşağımda ol mena qaramadı. Tajiga çıktı. Ömür boyu birge yaşadılar. Ezher'nin reis Sajidesi de Orta Aziya'dan geldi. Min de ona aşık bulgan edim. Kırık kaldım. Ömür boyu birge yaşaylar. Nasibe'ge de tufan gerek buldu değil. Ömür boyu birge yaşadılar. Gülsüm'ge de Taji bilen biz aşık idik. Ana öz aytıp turayım. Gülsüm de bizge qaramadı. Başqaga çıktı. Min de qırı qaldım, Taji da qırı qaldı. Endi mine hazır ne için tiyatrdan gittiniz deyip sorasağız, min 3 tapqır üylengenge köre gittim. Artistlarga tap düşürmez için gittim min. Mine Taji degen sözünün məğnəsi var, Taj degen sözü. Korona degen söz. Tijila şapkımana bakra degen sözünü esitkenirmez mi? Ol bir Tatarlardan alıp ketilgen bürükni altınlar, merjenler bilen bik avır bulgan manamaqның bürüge. Ol Taj deyip atılan. Bu Taji. Ol Tajiddin nesilinden dinnin Tajı degen söz. Hem ömür boyuna ol Taj bulsun. Tiyatrda, sahnede. Taj bulsun, sanatımızın taşı bulsun. Endi dostum, endi beş bilanımında. Vay aşıktanlarının hasta yaşlıları. Renat'nın 40 yıllarında
yaşындағы мәжілісте де болдым. 50 yıllığında da, 60 yıllığında da, 70 yıllığında da, nihayet 80 yıllığında da oldum. Şuradan bir nerse neticeye geldim. Onu bir dedi maktau da bozmadı. Dereceler de özgertmedi. Şulay bu kalsın. Özgertmedi. Lakin şundan çıkıp indi mine bu kul çabılar. Ул халыкның мәхәббәте сиңа Ринат тигез дөньяның хуҗаларына да ишетеләдер. Синең бер генә әйберең юк, оҗмакка направлениең бара. Миңа калса, аны да ишетерләр, бирерләр. Шулай булгач, мин нәтиҗә ясыйм шундый, иптәшләр маңа кушылырлар дип беләм. Eğer sen ıcmakka ilegəsən ikən, ansına min ışanam, bizge de kantramartı birisi indi şunda kırıqı. Rinat, 90 yıllığına söz edirlek kiləm, donay kadar değil, ki kadar. Zımğa gitti, lakin tigegil çıkıp düştük. Cemaat, Rinat bizning aramızda en baxtli, en talantlı artist. O ziragagida tur, onun bütün bulakları da, maktavları da, dereceleri de öz ornunda. Aytasım ki, o oyunu başladı, bizim diplom spektaklinde Mayakovski'nin nünşasında Pavidanosиков деген bir haşerat kişini o şak satiriydi, mine diyen oynadı. Benim partneriydim. İndi şu neydi ampulada gitse de bu buladı. Lakin o mine diyen, min çın kumumdan eytem, eli taji şekilli, mehabbet giroyu bulganı yok tiyatroda. Sosyal giroylarında oynadı. Hem şunun üstüne o mine diyen karakterli artistler. Anam şu. Acıyı okuyan yıllarda gacip bir şey var idi. Onun kirpiklerimle şulay kabarıp duralar idi. O yalşan idi şul kadar. Güzelina da getirip olmuyor hazır ana. Mena kinoga barıga deyip biletler alaydı da kısagatıga da özü koşaydı. Şundan soň bir vaqtında biyu derisinde ikimizni birge kurup koydular indi. Mena qaramay, bu idenge qarap bey, meytamliga mena qaramaysın. Bir söz dashmayman. Şul xatli şın ma'nosida uyalchan edi mena, qutishqish. Kim o'ylasin mena shundan shunday kishi chiqadi. Bugun qarab o'tirdim da Rinat bilan 15lab spektaklda mena zo'r rollarda birga o'ynaganmiz. Ol shul xatli zo'r baxt artist uchun bir-birini yaratib, hurmat etib o'ynagan vaqtda shul xatli usta kelib chiqa bor rollarda. Men uning suyarkasida bo'ldim, yaratgan qizida bo'ldim, xotinida bo'ldim. Shunga ko'ra rahmatlar yog'sin senga, yashali, ishlali. Donluqlı şeflikçilarga büyük zor rahmet. Юбилярыбызды Карим Тинчурин исемендеги Тотар Давлет драма һәм комедия театры, шулай ук Габдулла Кариев исемендеги Тотар Давлет яшь тамашачылар театры тәбрикли. Игътибар экранга. Кадерлебез, хөрмәтлебез Ринат абый. Сез татар театры сәнгатының, милләтебезнең яктан нур бөркеп торган улуг, бөек артистларының берсе. Biz sizni, qadrli Rinat abay, şuşu mübarek yubileyinizda şın көңілімізден құтлайбыз. Hem sizge Reysa apa bilen tegizlikte sağ selamet bulup, bar qanatlı bulup, kızlarınızın, ınıklarınızın kadir hürmetini görüp, icat otağınızı söndürmüşe, her vakitte da özünüzün icatdaşlarınızın, hizmetdaşlarınızın, tamaşaçılarınızın muhabbetini duyup, hayırlı, baxtlı ömür geçirige nasip bulsun. Юбилейіңіз mübarek bulsun Rinat abay.
Natavay Türkan юбилейimiz bilen şun көңелден тәбрик итәм. Ходай Тәгалә күпме гомер бирсә, шуны узак кылыгызда, якыннарыгызның, туганнарыгызның, хезмәттәшләрегезнең, сәхнәдәшләрегезнең һәм безнең шәхсән тамашачыларыбызның җылысын тыеп, озак гомер итәргә һәм иҗат итәргә насыйп булсын сезгә. Natavay, biz seni bik de yarattık, hürmet ettik. Çünkü sen sahne yıldızı bulup balkıdın. Şimdi sana nerse tamaşaçının muhabbetini yolladın sen. Ömründe sahneye bildin. Şimdi sana esenlik, sağlık, selametlik, tazalık, bayılık, gaile bəxet edileyim. Qadrli Rinat abi, Abdulla Karim ismindagi yosh tomoshachilar teatrasini iliq yubiley bilan qutlay. Men sizning ijodingizni 62 yildan beri bilaman. Hamda siz o'ynagan spektakllarda O'zalmaslar, Kuzboshi yillarda, Ezzop, Qo'lg'ali ham boshqa spektakllarda o'ynagan rollaringizni ko'rib, o'zimga ko'ra bir tajriba to'pladim. Ham sizning gibi bo'lishga tirishdim. Ham men sizning o'yiningizni qarab suqlandim hamda uylandim. Sizga borisi uchun bir zo'r rahmat. Siz mening ustozim kerak. Sizga esenlik, sog'lik tilaymiz. Sizning ijodingiz bir qachonda so'yiqmasin. Biz sizni yoratamiz, hurmat etamiz. Bayramingiz muborak bo'lsin. Tomoshachilarimiz suyundirib, uzoq yillar ishlaringiz. G'ayla baxti. Yoratamiz, hurmat etamiz. Sahnada Tataristonning xalq artisti, teatrimizning shin do'sti Rustam Malikov.
Татарстанның халық артисті Рустам Маликов. Hürmetli tomoshabchilar, yubileyimizni Buva Totar Davlat drama teatri ham Yosh yo'li Totar Davlat drama teatri tabrikli. Ixtibar ekranga. Hürmetli Reynat Arifjanovich, hürmetli Nadaboy. Biz sizin yurtdoshlarimiz Buva Davlat drama teatri artistlari bilan bugun gastrolda sizin yubileyingiz sahnada qutlab bo'lmay. Shuna ko'ra yiroq yerlardan sizga o'zimizning tabriklash so'zlarini jibarib qolamiz. Nadaboy, siz endi bo'lgan kishi, ko'rkam kishi, motor kishi, siz Tatarning g'iybatli ham obro'li darajali o'g'li. Siz sahnada ijod etgan obrazlar necha bugunni tarbiyalab, necha bugunga qonat istab, sahnaga chiqarib, bu men turmushimda nima bo'lsa kichkina nur sizig'i bo'lib, nur bo'lib borganlardir. Şuna göre davul kutlar sizlersiga sağlık, selametlik, ko'ngil tinchlığı, gayrangizda barlık, yan kerakizda bo'lgan kishilarga şöyle sizning nurungiz iyib, so'nggi so'rsasini kunlaringizga qadar yashashingizni sahnada ijodingizni davom etingiz. Xudoy uzun umrlar bersin. Shu sağlıkka tiysin. Davul kutlaymiz sizni. Yaqtaşlar isminden, misharlar isminden. Buva Davlat Teatri. Уважаемый Ренат Арифзянович, вас поздравляет Чувашский государственный академический театр драмы имени Иванова. Встречаем! Шугура, шуба шугура, сыйлам сырана зубака, биги делеге, шурги элеге, урактер булат шуксанба. Биги делеге, шурги элеге, урактер булат шуксанба. Шара жалане. Купугава
сила. Гениальный вы актер! День рождения желаем, в сердце пусть горит костер! Якшева! Матурова! Большое спасибо нашим гостям. Бурные аплодисменты. Юбилярыбызна Татар дәүләт әкият курчак театры сәламле. Игътибар экранга. Вы мастер, мэтр, творческая глыба. Вы покоритель сцены и сердец. Золотомасочник, артист народный, любимец публики, кумир и образец. Вами сыграно ролей немало. Джалиль, Карандышев, Сократ. Эзопа вы сыграли гениально, что слезы выступали на глазах. Легенда безграничного таланта. Звезда на небе в вашу честь зажглась. Рената Тазитинова созвездие своим сиянием радует всех нас. Sizni shun ko'ngilda 80 yoshlik yubileyingiz bilan tabriklaymiz. Sizga esanlik, sog'lik, g'ayra baxti, ijodiy yumushlar ham yangidan yangi obrazlar bilan tomoshachilarni shodlantirib turishingizni tilaymiz. Ayrıca Yekilevşul Budanlıklı Kamal Tiyatro binasında uzak yıllar isen sağlık işlerine nasip olsun sizler. Творчество, шатлы, удачи. Аплодисментов! Сәхнәдә Татарстан Республикасы Дәүләт Ширхан бию ансамбле, Егетләр биюе ансамбльнең җитәкчесе Татарстанның халык артисты Айрат Хаметов.
Сәхнәдә Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры труппасы. Бу чәчәкләр Татарстан Республикасының беренче президенты Минтимер Шарип улы Шәймиевтан. Хөрмәтле Ринат Рязанович, Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры труппасы, Фәрит Рафкатович Бикчентаев, сәнгать җитәкчесе һәм барлык хезмәткәрләрдән сезне олуг юбилейгыз белән котлыйбыз. Без сезне шиксез хөрмәт итәбез, яратабыз. Сезне bir minutка да калдырмаган, bir секундка да калдырмаган Рәйсә апага һәм сезгә исәнлек, саулык имхан телибез. Хәзер сүз сезгә. Ренат абый, безнең сезгә тагын бер сюрприз бар. Туган көндә тортсыз булмый. Шуңа күрә менә барлык коллегалар, туганнарыгыз исеменнән сезгә тәмле күчкәнеш. Торт! Алдагы тормышыбыз да шундый тәмле булсын, Ренат абый. Сүз сезгә. Хөрмәтле иптәшләр, мин менә бик нык сөенүемнән, шатлануымнан, менә мондый тамашачыларым булуыннан, менә мондый коллективым булуымнан бүген чиктән тыш шатмын. Чынлап та менә әгәр дә алар булмаса, әгәр дә сез тамашачылар булмасагыз, әгәр дә безнең җитәкчеләребез булмаса, булар берсе дә булмас иде. Без тырышабыз, артистлар бит инде аларга бирәләр икән, роль бирәләр икән, уйнарга тиешләр. Һәм без уйларга тырышабыз аны. Бит безнең коллектив ул bir гаилә шикелле. Менә күрәсез, алар бит монда уллары да бар, яшьләре дә бар, монда бөтенесе бар. Алар бөтенесе ничек дип әйтим, менә туганнар шикелле без. Без аларны шул кадәр яшьләрендә, улларында, һәммәсен без бик нык сөябез, яратабыз әйбит. Шуңа күрә миңа бүген артык та мактарлык шикелле уңайсыз. Әйбит. Әмма ләкин чынлап та менә безгә булган карашыгыз, хөрмәтле тамашачылар, безнең эшебезгә булган хөрмәтегез, безнең җитәкчеләребезнең дә инде Фәрит Хәйруллович китте, аның эше бар. Шуңа күрә әйтәм бит, хәзер бит менә күрәсез, сайлау көннәре тиздән сайлаулар җитә, аларның эшләре читтән тыш күп, әйбит. Әмма ләкин бүген менә җыелып килүегезгә, мине котлауыгызга, минем райондашларыма, минем авылыма, менә олыгайган саен үзеңнең авылыңны сагына барасың икән. Анда кайтасы килә башлый. Туганнарны күрәсе килә. Үзебезнең кешеләрне яратасы килә, кайтасы килә, күрәсе килә. Каберләрен күбесенең әти бабайларыбызның каберләрен күрәсе килә. Ул чынлап та шулай икән, бу улыгаюдыр дип уйлыйм мин. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, сезгә чиктән тыш зур рәхмәт килүегез өчен бүген. Минем туганнарыма менә бик зур рәхмәт. Минем менә оныкларым да чыкты. Бүген искиткеч минем да бик туганнарым шактый күп. Мин аларга исәнлек, саулык телим, бәхет телим. Хәтта читтән килгән минем әле монда Измир Модадан килгән безнең кешеләребез дә булырга тиеш, аларга да бик зур бәхет, шатлык телим һәм җәйгә барам Алла бирсә. Шуңа күрә бик зур рәхмәт барыгызга да. Безнең җитәкчеләребезгә менә яшь директорыбыз искиткеч янып йөри торган, безнең өчен янып йөри торган Илфирга һәм Фәрит бүген авырып киткән, ул мин аны аңлыйм, чөнки ике премьера чыгарды, шуңа күрә мин аны бик тә аңлыйм. Ятып чыксын әзрәк ял итсен әйбит. Һәм театрны тотарга кирәк, театрны яшәтергә кирәк, спектакльләр куярга кирәк. Шуңа күрә рәхмәт сезнең барыгызга да, дуслар.
Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.